Мен хәтерлим, менә татар бистәсе бала вакыттан. Менә зур йортлар юк иде. Менә шундый тәпә безнең әби бабайларыбызны төп йорты менә шушы. Шул йортлар кебек һәм ике этажлы йортлар инде байлар йортлар дип сөйлиләр иде. Татарның менә биредә инде бәләкәй Казан шикелле була торган иде. Гөрләп торган ниләр гармон белән бабайлар утыра торган иде. Минем хәтеремдә бар, менә шул йорттан без әбиләр белән восточный якта инде бер апалар торган иде, Кәүсәр апай. Шул жаяу барып, җырлашып, татарча җырлашып, матур итеп, урамда аларга кушылып, җиргән кешеләр татарча итеп, матур шундый вакытлар бар иде. Чыннан да Рамил Рәхимбаев яшәгән татар мәхәлләсе гаҗәеп зур һәм бай. Шулай ук татар бистәсе үзенең мәчетләре белән дә дан тота. Совет чорына кадәр биредә 12 мәчет булган. Бүген 3 гыйбадәтханә эшли һәм һәрберсенең тирән тарихы бар. Менә мәсәлән, әлеге Аллаһ йортын зур сәүдәгәрләр, меценатлар, мусиннар салганнар. Һәм аның ишекләре һәр вакыт һәм һәркемгә ачык. Күп Аллаһ юлына алар садака иткәннәр иде. Менә кайберләр сөйлиләр, балаларны чит илгә укытырга үз акчалары белән җибәрә торган инде. Һәм бик кызыклы бер инде кышлы көн алар кайнар сулар менә бушлый бирә торганнар иде халыкка. Рамил әфәнденең үзенә килгәндә, ул туып үскән каласына татар руханилары җитмәгәч кайта. Татар телен камил белгән мулла халыкта икеләтә кыйммәтле. Рамил мулла бик укымышлы кешедә. Татар телендә фикер йөрткән кеше милләт яшәешендә яхшы тоемлый. Күбесе бит хәзер үзенең милләттән алмыйча башка милләттән алалар. Ул да бит зур фаҗига дип әйтер идем мин катнашниках. Әлеге бер чыган хәл Рамил Сагынай улы сүзләренчә милләт бердәмлеге җитмәгәннән килеп чыга. Менә киләчәк нәрсә булачак? Балалар кем булачак? Балалар кем булып туачак? Балалар нинди тәрбия алачак? Татар җанлы Рамил Рәхимбаев балаларын да татар мөхитендә үстерә. Алар белән татарча сөйләшә, туган телдә тәрбияли. Һәм шул рәвешле Җидепулатта бер татар гаиләсен саклап бара ул. Шуңа калса, димәк милләтнең дә киләчәккә өмете бар. Таңсылу Насырова, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казакстан.